Сәлем, дуслар. Мин Галия Гермиона Грейнджер. Бу җәнлек ни дип уйлыйсыз? Ән горгы. Кыяфәте песинеке, колаклары төлкенеке, койрыгы лемурныкы шикелле. Бу җәнлек генеты дип атала. Генетының төп азыгы кимерешүләр. Бу җанвар кошлар, бөҗәкләр, хәтта җиләк-җимеш тә ашый. Аның тавышы да песинекенә охшаган. Сонорус. Туганда алар йонсыз, сукыр һәм шукрак була. 10 көн үткәч күрә һәм ишетә башлар. Зур генетының авырлыгы 2 килограмм шамасы. Гәүдәсенең озынлыгы ярты метр тирәсе. Койрыгы гәүдәсе кадәр. Хәзерге вакытта генетының кыргы табигатьтә Африка һәм Европада очратырга мөмкин. Генеты бик шәп йөгерә, сикерә һәм yüзә. Генеты монда, генеты тегендә, генеты монда. Нәкъ минем шикелле. Галия тегендә, Галия тагын монда, Галия тегендә. Бүгенгә җитәр. Биткән төс.